Җомга көн чыгарылышын җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез һәм инде студиябезгә килеп ирешкән котлау хатын иясенә җиткерәбез. Кече Шыңар авылында яшәүче кадерле әниебез Гарипова Сәвия Нигъмәт кызына унынчы августта 80 яшь тула дип башлана безнең бу котлау хаты. Кадерле әниебез, сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, озын, тыныч гомер телибез, дип язалар сезнең балаларыгыз. Син изге күңелле, ярдәмчел, юмарт. Тормыш юлың күпләргә үрнәк. Без сине хөрмәт итәбез, яратабыз. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-чиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Кадерлебез, матур юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Син киң күңелле, олы йөрәкле кеше, гаиләдә хәстәрлекле, горурланырлык әни һәм хатын. Һәрвакытта да шулай изге күңелле булып кал, сиңа бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын юллыйбыз. Күңел тынычлыгы, чиксез бәхетләр, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын сиңа. Корычтай нык сәламәтлек, әтиебез Манзут белән тигезлектә, якыннарның кадер-хөрмәтенә төренеп, озын-озак бәхетле гомер кичерүеңне телибез. Сәламәтлек, бәхет, шатлык. Булсын иде, диләр күбрәк. Нидер һаман җитми кебек, гади генә бер сүз кирәк. Гаиләң матур, дөньяң җитеш, эзләгәнең таптың, димәк. Шуннан да зур бәхет булмас, күңел тынычлыгы бик кирәк. Дөнья мәшәкате күмгән, ял итәсең, диләр сирәк. Онытылып торыр өчен җанга якын бер сүз кирәк. Ул сүзне әйтүче кеше яныңдагы синең терәк. Җан тынычлыгы бир, Ходай, шушы булсын бездән теләк. Кадерле әниебез, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек-саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен, гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп, озын, озак яшә. Иң изге теләкләр белән барлык балаларың, оныкларың. Бу теләкләргә әтиебез Манзут та кушыла дип төгәлләнә котлау хатыбыз. Хөрмәтле туган көн иясе Гарипова Сәвия Нигъмәт кызы! Сезне шушындый олуг 80 яшьлек зур юбилей көнегез белән тәбрик итәбез. Сау-сәламәт булыгыз, тигезлектә яшәгез, балаларыгыздан, оныкларыгыздан бары тик игелек кенә күреп гомер итегез. Бәхетле булыгыз! Тормыш киенетәләрендә әти-әни пар чиләк. Тормыш алып барганнарда, балам диеп янганнарда икесе бергә кирәк. Мөлдерәмә чиләкләр, әле пар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Кошлардай сайрашып үстек, гомер киен тәгездә. Чайпалмады пар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымнан атлауга икегездә. Мөлдерәмә чиләкләр, әле пар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Яшәмәдегез дә бит сез әле үзегез өчен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә чиләкләр, әле пар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләми. Сизелмәсен пар чиләкләр түгелгән тулып булмас. Кайсыгыз булмаганда да икегез бар чакта кебек өебез җылып булмас. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Тигезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Тигезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Бирсен Ходай жәлләмей. Бирсен Ходай жәлләмей. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре, әти янында әни бар, әни янында әти. Туган көннәр, бәйрәмнәр гел дә булып торсын. Ә сез безгә, хөрмәтле телевизор караучылар, хатлар язарга онытмагыз. Бәйрәмнәрне бергә үткәрик. Сезнең бәйрәм, безнең бәйрәм. Сезгә иминлек, тыныч еллар теләп, якынлашып килүче Корбан гаете бәйрәме мөбарәк булсын диеп, бүгенгә саубуллашабыз. Исән-имин торыгыз.